Оркестр каршы ала, чәчәкләр һәм дәүләт бүләкләре. Барысы да шушы залга җыелган укытучылар хөрмәтенә. Бүген күркәм традиция буенча республиканың иң алдынгы мөгаллимнәрен президент Рөстәм Миңнеханов Кремльгә чакырып котлады. Укытучы һөнәре иң мәртәбәле, олы хөрмәткә лаек һөнәр. Хезмәтегез һәм шәхси үрнәгегез белән сез киләчәгебезгә нигез саласыз. Именно от учителя во многом зависит, кто придет завтра работать на наши предприятия, в больницы, детские сады и школы. Кто будет защищать нашу Родину. Рөстәм Миңнеханов җәмгыятькә үрнәк булып, балаларга белем бирүгә бар гомерен багышлаган укытучыларга бүләкләр тапшыра. Ике мөгаллим Татарстанның халык укытучысы исеменә лаек булды. Аларның берсе Мәгариф үсеше институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире Рәсимә Шәмсетдинова 32 ел һөнәренә тугры милли мәгарифне үстерүдә ярдәме өчен үзе дә президентка рәхмәт әйтә. Гаять кыю адымнарыгыз шушы өлкәдә башкарган бик мөһим проектларыгыз өчен сезгә мәгариф системасы хезмәткәрләре тарафыннан айрым рәхмәтебезне һәм тирән ихтирамыбызны җиткерәсебез килә. Залда мәгариф тармагы ветераннары да бар. Казан авиация техник күллияте директоры Илгиз Җалалов фидакар хезмәте өчен медаленә лаек булды. Мәгариф системасының уңышларында һәрберегезнең өлеше бар, ди президент. Узган уку елында гына 337 укучы Россия дәрәҗәсендә уздырылган олимпиадаларда призлы урыннар яулый. 2000-нән артык укучы мәктәпне медальгә тәмамлый. Татарстанның атказанган укытучылары исеменә лаек булучы мөгаллимнәр арасында төрле фән укытучылары бар. Шуларның берсе хезмәт юлын Түбән Кама мәктәбеннән башлап, хәзер Казанның IT лицейында укытучы Фидалия Халикова. Миннән сорыйлар иде, нишләп сез менә педагог булдыгыз дип, нишләп сез укытучы булдыгыз дип. Мин әйтә идем инде, чөнки минем әнием укытучы булган кеше, тәрбияче булган кеше, бәлки шуңадыр дип. Аннан соң әйтә идем инде, бәлки менә минем туган көнем 2 сентябрьдә, бәлки шуңа күрә дә инде минем туган көннән уку елы башлана дип. Әлки районының югары Әлмирза авылы мәктәбе укытучысы Марс Нутфуллин да Татарстанның атказанган укытучысы исеменә лаек. Баштан механиклыкка укый, соңыннан үзе белгәннәрне балаларга өйрәтә. Хәзер аның укучылары тракторга кадәр үзләре җыя. Үземнең беренче укытучым мине яратып мәктәпкә эшкә чакырган иде инде. Шуннан инде кызып эшкә тындым. Бик яратып эшләдем үземне. Татарстанда нәселләре белән укытучы юлын сайлаган мөгаллимнәр бар. 5 гаиләне бүген бүләкләделәр. Балык бистәсеннән Нәбиуллиннарның гомуми тәҗрибәләре 700 елдан артып китә. Ата-бабалары мәгърифәтчеләр була. Республикабызда горурланырлык мөгаллимнәр күп. Укытучыларга һәйкәл куярлык ди министр. Укытучыга һәйкәл куяр вакыт җитте инде. Без аның турында уйларга тиешбез. Укытучыга һәйкәл булса, шул һәйкәлгә килеп, һәрбер бала, һәрбер әти-әни, һәрбер остаз һәм һәрбер өлкән яшьтәге кеше үзенең башын иеп китәр иде. Чөнки һәрберебезнең укытучысы бар. Бүген Татарстанда 76 меңнән артык мөгаллим хезмәт куя, 150 меңнән артык кеше мәгариф системасында эшли. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.